Татар халкының тамырларыннан моң ага. Татар үзе моны кайчан аңлый икән? Табигать белән күзгә күз калып, тынлык тавышын тыңлагандамы? Агым суда, кошлар сайравында, яфраклар пышылдашуында, табигатьнең һәр хәрәкәтендә бер ки ишеткәндә, һәм шуны атып алырга тырышкандамы? Әллә инде бөекләребезнең исемнәрен хәтердә яңартканда, аларның үлмәс җырларын тыңлаганда, бу җырларның кадерле ядкәр булуын аңлагандамы? Анысы билгесез. Әмма иртәме соңмы барыбыз да моң турында уйлана башлый. Хәер, уйлана башлаганчы ук йөрәгеңдә нәрсәдер барлыкка килә. Үткәнеңне киләчәгеңә тоташтыра торган ниндидер бер хис. Тора-бара ул зурая, йөрәккә генә сыймый башлый. Аның белән уртаклашасы, бөтен кешегә дә өләшәсе килә. Бер заман ул бөтенләй йөрәктән ташып чыга. Дөньяларны тутыра, һәм аңлыйсың, шул моң икән бит инде. Моңны түкми, чәчми, буыннан буынга тапшыручылар, кеше күңеленә прәмтекләп моң орлыгын салучылар була. Син халыкка моң тартучы булырсың дип, туганда ук язмышлары күкләргә язылып куелган буладыр аларны. Һәм менә алар дөньяга киләләр дә, кояш җиргә якты нурларын тараткандай, бар җиһанга моң өләшә башлыйлар. Шулай еллар буе, гомер буе өләшәләр. Алар үзләре дә, җырлары да үлемсез. Алар күңелләргә сала торган моң да үлемсез. Туганнарның сагынган чагы